Birgile dostlar, siz şun көңілден шужында отырған барлық біздің матур шиберлерімізні якынлашып келуші güzel bayramlar bilen һәм шу шыжыгны махсус бүләк итәсем килә. Читтән гына сыйып йөрим, әйтә алмый хисләремне, ачар идем сиңа гына күңел тулы серләремне. Күзләремә кара әле, йөрәгемдә сөю хисе, ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Ялгыш кына арансаң да тарала минем сагышым, син язылган язмышымнан иң алых һәм зур табышы. Күзләремә кара әле, йөрәгемдә сөю хисе, ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Birgele dostlar, кайда куллар безнең? Бәхетем дип тора дәшеп, синең бу нурлы күзләрең, хыяллана күңел көтеп, син әйтәсе сөю сүзләрем. Күзләремә кара әле, йөрәгемдә сөю хисе, ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Күзләремә кара әле, йөрәгемдә сөю хисе, ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Ачкычларын таба алсаң, булыр маны мин тик синеке. Бәхетле булсын инде барлык матур парлар. Бәйрәмнәр белән сезне дуслар! Ленар Сейфиев.